Көз күп кенә сәнгать коллективлары өчен көтеп алынган фасыл. Бу яңа иҗат сезонын ачу белән бәйле. Зур планнар, якты өметләр белән чираттагы елга аяк басу. Бу көннәрдә Габдулла Кариев исемендәге Татар дәүләт яшь тамашачы театрында да 32нче иҗат сезонын ачу тантанасы узды. Бәйрәм чарасыннан чын мәгънәсендә милли рух белән сугарылган зур тамаша оештырылган иде. Вакыйга урыннан Ләйсән Хаҗиева. Милли бизәкләр, кул эшләнмәләре, сувенирлар һәм әлбәттә татарның кунакчыллыгы билгесе, самавар, карлыган чәе, миш кыймагы. Габдулла Кариев театры кадерле тамашачларын кунак итә. Печән базарын хәтерләткән күренеш халыкны төп тамашага, спектакльгә әзерли. Ә биредә данлыклы сәйяр труппасы утыра диярсең. Теләгән һәркем истәлеккә фотога төшә алды. Бүгінгі кәйфлер шундай искитмәле, шундай бүтін күңелләребезне күтәренке кәйфләр белән килдек. Менә без инде менә шушы күрәсезме ничек халыкның ничек матур иттереп, менә базар бар бит, базардагы кебек итеп ниләр, читекләр сатып алалар, калфаклар сатып алалар. Шундай күңелле безне бүген. Артистлардан җәйге ял турында да сораштырдык. Театр белән барыбер инде отпускка чыксан да, ул отпускка чыккан кебек тә түгел. Ул бер аймы, ярты аймы, или ике аймы дигәндәй, без киткәндә кебек түгел. Гел театр белән яшәгәч, гел театр белән без бит инде Низамиевлар әле без теге шәкертләр белән дә, шәкертләрне дә укытабыз, театрда эшлибез һәм инде шуңа күрә безнең өйдә дә театр, театрда да театр, шәкертләр белән дә театр. Үзе шуны яратып эшләгәч, ул башкача мөмкин дә түгелдер, шулай бит. Шулай инде менә шул юкка гына әйтелми бит инде, ул барыбер нәрсә дисәң дә артистның һөнәре, ул барыбер инде яхшы мәгънәдә шир. Дулкынлану, катыш, сөенеч. Истәлекле кичә хисләргә бик бай иде. Дулкынланабыз әлбәттә, чөнки һәрбер яңа сезон ул ниндидер барыбер бер сынау, бигрәк тә җитәкчелек өчен. Чөнки бу яңа режиссерлар, яңа спектакльләр генә түгел, ниндидер яңа проектлар. Шулай ук барыбер дә исән сау булсын иде актерларыбыз да, ниндидер зур уңышларга ирешәсе килә әлбәттә. Актерларны тагын да зуррак, ниндидер дәрәҗәләргә күтәрәсе килә, күбрәк исемнәр бирәсе килә. Бик шундый өметләр белән, өмет тулы күзләр белән башлыйбыз бу сезонны. Менә үзегез күргәнчә, безнең яңалык уже бүгеннән башлана. Тамашачыны без ярминкә белән үзебезгә чакырабыз. Алда безнең бик матур премьераларыбыз. Сабыйларны үзебезнең премьераларга көтеп калабыз. Балалар өчен матур әкиятләр, матур спектакльләр. Әйе, күңел яңалык тели. Октябрь аенда гына да бер юлы 2 премьера дөнья күрәчәк. Француз язучысы Мари От Мюрай әсәре буенча Юмры баш һәм Александра Сальникова әсәре буенча Сәлам Актәпи. Икесен дә Томга иҗат лабораториясендә катнашкан яшь режиссерлар куя. Ноябрь аенда да яңа спектакль көтелә. Питер Пен әкияте. Барлыгы 5 премьера. Гомумән, Кариев театры тамашалары балаларны гына түгел, өлкәннәрне дә битараф калдырмай. Һәрбер әтиянигә менә мин тәкъдим итер идем безнең ул Актәпи спектакленә килергә. Ул кичкенәләр өчен генә түгел, ул һичшиксез зурлар өчен дә. Ул безне зурларны үзебезнең кичкенә чакка алып кайта. Ул спектакльдән кайтканнан соң һичшиксез игә кичкенә Актәпи аласы килә. Ул шундый хыял, ул бик матур спектакль. Былтыр бит инде яңа бинабызга кирдек, әйме? Быел инде без шул хәтле ияләштек. Әйтерсең лә без менә шушы бинада 32 ел буе шушы бинада эшләгәнбез. Без чын күңелдән менә коллегаларны үзебезнең менә шушы сезон ачылу бәйрәме белән котлыйбыз. Әлбәттә, театрның иң өлкән артисты Нури Әхмәт ага Сафин белән дә аралашып алдык. Кәйфләр әйбәт, күтәренке, кем әйтмешли, Худайдан мәйтәм исән сау бит әле, менә тагын бер яңа сезонга кирдек дип шатланам. Шушы бинага кергән сайын шөкер дип керәсездер. Шөкер дип, чөнки ничә еллар азапландык бит. Аның рәхәтлегенә чыдап әйтеп бетерерлек түгел. Менә үзеңне кара, рядом менә монда душы бар, кайнар суы бар. Иҗат сезоны яңа гына ачылса да, репетицияләр инде бара. Biz хәзерге көндә Мәскәү режиссеры бер корабельник үзен ул Катерина Катя дип әйтергән куша. Без шушында минем теге яшьләр спектакль ул бик музыкалы, хәрәкәтчән биюләр белән шунда минем бер эшкәрә торган урыным бар инде ул кеше. Ул үзенчә куя, үзенчә таләп итә, микрофоннар куйдырды. Һәм менә шунда без инде
табигый бик булырга тиеш. Тантана бүләкләүдән башланып китте. Театр коллективын һәм иң актив тамашачыларны билгеләп үттеләр. Гаяз Исхакый әсәренә нигезләнгән «Кәҗүл читек» спектакле репертуардагы иң матур әсәрләрнең берсе. Гаилә кыйммәтләрен, якын кешеләргә җылы караш һәм башка бик күп матур сыйфатлар тәрбияләүче сәхнә әсәре. Артистлар бу юлы «Кәҗүл читекне» аеруча яратып уйнады сыман. Мондый бәйрәм кичендә башкача мөмкин дә түгел. Лейсан Хаҗиева, Татарлар, Казан.